Бер малай сөйли. Җәйге эссе һавада мин су керәм. Башым белән суны сөзәм. Шул рәвешчә мин бик озак уйнагач, инде тәмам бер сәгать тирләмәм дип уйлагач, чыктым судан, киендем өс-башым, куркам, нәрсәдәндер үзем, юк янымда юлдашым. Өс-башларымы киенеп бетергәч, китим генә дип торганда, күзем төште басмага. Су анасы утыра басмада. Көнгә каршы ялтырыйдыр кулындагы алтын тарак. Шул тарак белән утыра тузгыган чәчен тарап. Чәчләрен тарап бетерде дә, сикереп төште суга бу. Алтын тарак калды басмада. Мин таракны эләктердем дә, әй чабам да, әй чабам соң, әй чабам. Шул рәвеш. Бер заман артыма борылып карасам, ох, харап эш. Су анасы да минем арттан чаба. Ул чабадыр, мин чабамдыр, ул чабадыр, мин чабам. Шул рәвешчә куышып җиттек бер заман авылга. Су анасын күрүгә күтәрелде барча эт. Вау, савау, вау, савау этләр чаба. Этләрдән куркып су анасы кирегә таба чаба. Өйгә кайттым да әнигә, әни, алтын тарак таптым дидем. Тирләдем, пештем, әни, мин бик озак чаптым дидем. Әни алтын таракны алып, шкафка ыргытты да куйды шкафны ябып. Кич Йокларга яттык. Бер вакыт шак та шок, шак та шок, кемдер тәрәзәне кага. Ох, харап эш! Бу су анасы шыбыр-шыбыр чәчләреннән су ага. Әни торса, кем ул анда? Төн заманында кем йөри? И пычагым кергери! Бу мин, су анасы, кая минем алтын тарак? Бая көндез алып качты синең угылың карак. Әни алтын таракны алып шкафтан ыргытты да куйды тәрәзәне ябып. Иртән торгач, әни, әй, ырышты, әй, ырышты, әй, ырышты соң мине. Шуннан соң мин бер вакытта да кеше әйберсенә тими башладым. Моны алырга ярамый, моның хуҗасы бар дип, әйберләргә тими башладым.